Күптән түгел Азербайджан галимнәре ашыш ясаган. Иң күп витаминнар даруханәдә икән. Ә минем уйлавымча, иң күп һәм шуннан да файдалы витаминнар җиләк җимешләрдә. Әйдәгез тикшерик, яз айларында җырчыларыбыз нинди файдалы җимешләргә өстенлек бирә һәм үзләрен нинди җимеш белән чагыштыралар икән алар. Алдагы музыкаль каймакта сүз шул хакта булыр. Якшәмбе кичке сәгать 7-дә TMTV каналында.